ел дәвамында Татарстанда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе бара. Әлеге изге гамәл районда да уңышлы бара. Әлеге чарада районның йөзләгән баласы мәктәп кирәк-яраклары тутырылган портфельле була. Быел да бу чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм җитәкчеләр аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче һәм физик мөмкинлекләре чикле балаларга мәктәп портфельләре тапшырдылар. Җәй ахыры вакыйгаларга бай. Мәгариф өлкәсе белән бергә аграрияда да эшнең кызу чагы. Азнакай агрофирмасының Банки Сукаеш авылы янәшәсендә терлекчелек комплексы төзү эшләре өзлексез кызу темплар белән бара. Мегаферма 2000-нән артык терлеккә исәпләнгән. Район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Татнефть гаммави җәмгыяте генераль директоры урынбасары Азат Ягафаров төзелешнең барышын карадылар. Төзүчеләргә әлеге эшләрне сыйфатлы башкарып, объектны тиешле вакыт эчендә кулланылышка тапшыру мөһимлеге ассызыкланды. Кырларда көнне төнгә ялгап эшләүче игенчеләр өчен дә җаваплы чор. Быелгы җәйнең артык кызу булуына да карамастан, игенчеләр игеннең һәрбер төге өчен көрәштеләр. Шуңа да аларның фидакар хезмәтен бәяләп, урак алдынгыларына акчалата бүләкләр тапшырыла. Җомга көнне дә район башлыгы Марсель Шайдуллин Агросила төркеме игенчеләренә сертификатлар тапшырды. Әлеге чарада катнашкан Азат Ягафаров та үзенең яшьлек елларын искә алып, комбайнда ашлык суктырып карады һәм хәзерге техникаларның бик уңайлы һәм заманча булуын да билгеләп узды. Төшке аш вакытында алар игенчеләр белән җылы аралашып фикер алыштылар. Шул ук вакытта юлдаш төркеме чыгышларын да тыңлап ял иттеләр. Когда я могу проголосовать на выборах депутатов Госдумы? Чтобы защитить здоровье избирателей, голосование по выборам депутатов Государственной Думы пройдет в 3 дня – 17, 18 и 19 сентября. Вы можете выбрать любой удобный день для голосования. Избирательные участки будут открыты с 8 утра до 8 вечера. Одноразовые маску, перчатки и ручку вам предоставят на входе в помещение. Главное, не забудьте взять паспорт. Выбираем вместе. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезне бүген ана капиталы исәбеннән айлык акчалата түләүләрне алу тәртибе белән таныштырып үтәм. Россия Федерациясе территориясендә яшәүче гаиләләр ана капиталы акчаларыннан айлык акчалата түләү алу хокукына ия. Бу хакта Россия Пенсия фондының Татарстан бүлекчәсе искә төшерә. Шул ук вакытта гаиләдәге икенче баланың 2018 елның 1 гыйнварыннан соң туган булуы зарур. Гаиләдә бер кешегә керем күләме регионда узган елның 2 кварталында кабул ителгән хезмәткә яраклы халык өчен яшәү минимумы 2 тапкырга артмаска тиеш. Мәсәлән, Татарстанда ул 20,588 сум тәшкил итә. Бер айда регионда балалар өчен узган елның 2 кварталында кабул ителгән яшәү минимум күләмендә акча түләнә. Татарстанда әлеге сума 9719 сум тәшкил итә. Түләү алу өчен гариза белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гаризалар Пенсия фондының клиентлар белән эшләү хезмәтендә яисә күп функциялы үзәктә кабул ителә. Электрон варианты Пенсия фондының сайтында яисә дәүләт хезмәтләре порталында тапшырыла. Гариза белән бала туганнан соң 3 ай дәвамында мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шунысы мөһим, түләү башта 1 елга гына билгеләнә. Гаиләгә алга табада ана капиталы исәбеннән айлык түләү алырга планлаштырган очракта кабат гариза белән мөрәҗәгать итәргә кирәк була. Гаилә түләү сорап бала туганнан соң 6 ай эчендә мөрәҗәгать итсә, түләү бала туган көннән билгеләнә. Гариза балага 6 ай тулганнан соң язылса, түләү мөрәҗәгать иткән көннән исәпләнә. Исегезгә төшерәбез. Узган елда балалы гаиләләргә тиешле социаль ярдәм күләме сизелерлек арттырылды. Президент Владимир Путин инициативасы белән ана капиталы программасы 2026 ел ахырына кадәр озынайтылды. Аның күләме артты. Хәзер беренче балалары туган яисә улыкка бала алган гаиләләр дә ана капиталы алу хокукына ия. Президент юлламасы буенча ана капиталы ел саен индексацияләнәчәк. Быел беренче бала өчен 17 мең сумга артты һәм 483,882 сум тәшкил итте. Икенче бала өчен арту 23 мең сум тәшкил итә. Беренче бала өчен сертификат алмаган гаиләләр хәзер 639,432 сум акча алалар.
Шунысын билгеләп үтү мөһим. 2020 елның 15 апреленнән ана капиталы сертификаты проактив рәвештә бирелә башланды. Хәзер сертификат бала туганнан соң автомат рәвештә рәсмиләштерелә. Моның өчен ананың гариза язуы соралмый. Ана капиталы алуга хокук бирүче бала туу турында мәгълүмат Пенсия фондының гражданлык һәм актларын теркәү хезмәте дәүләт реестрыннан килә. Сертификат ясалу хакында мәгълүмат Пенсия фондының мәгълүматлар системасында билгеләнә һәм ананың дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетына җибәрелә. Ана капиталыннан электрон сертификатның кәгазьдәге сертификатка караганда өстенлекле яклары шактый. Аны югалту яисә бозу булмый. Димәк, сертификатны кабат ясауга вакыт сарыф ителми. Сертификат хуҗасы андагы мәгълүматлар белән шәхси кабинетта теләсә кайсы вакытта таныша ала. Бүген көндә республикада 40 меңнән артык сертификат проактив рәвештә бирелде. Ана капиталы буенча сорауларны Азнакай пенсия фонды клиентлары белән эшләү хезмәтенә яки 7050-700906 телефоны буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шихудинова 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», Деканевче, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.